помотать аны әзрәгем, әйе, бұл просто ошибыз нәйтәбіз. Яннар әйтәбіз, қыздар, мен әйтергә магу, Фируза, сен түшіре башладың, что ли, дейерге магу? Тоқта. Йо, тұрабыз мәлі? Әйде, просто сөйле. Фируза, сен камераға бастың, что ли? Әйде. Әбіз өйдәлі қой барасын етмәдік. Қой барабыз, қызлар? Қойышқа. Біз тапшыруына әлігі урыннан башларға болдық. Бұл Симрук поселога, аны мақсус Зулейха көзлерін аша сериалы үшін түзігеннер. Гүзәл Яхинның әлігі романын сіз бәлки оқығанығызда бардыр, бәлки киносын қарағансызdır, ләкин кімнер аның білен таныш түгіл, едегіз біз сізге аны таныштырып өтейбіз. Биреде 20-ші ғасыр башы атмосферасы, оғаш йортлар фильмда көргенсіздер енді. Һәм менә бик матур Камы елгасына да шундый күренеш ачыла. Табигатьнең бик матур бер кочагы. Biz uzgan topşurudan yirak gitmedik. Камының икенче аръягына гына чыктык. Теге якка карасак, анда Камы тамагы күренеп тора. Хәзерге вакытта Симрук Лаешның яңа истәлекле урыны һәм туристлар монда бик теләп киләләр. Мин үзем дә монда килеп, илһамланырга, күңелгә ниндидер тынычлык алырга яратам. Мин авылда калам проектының яңа герое. Авыл жанлы Пси. Без хәзер анардан интервью алачакбыз. Пси, син ничек шәһәрне ташлап авылга кайтырга булдың? Шулаймыны? Бик кызык. Китмим ди шәһәргә. Авылда рәхәт ди. Менә дуслар, авыл жанлы Псиләр нинди була. Без сезне үзебезнең героебыз белән таныштырасы килә. Айнур, анарга 21 яшь. Ул магистратураның 1-нче курсында инженерлык юнәлеше буенча белем ала. Шулай ук эшли дә. Менә Айнур, син бит инде шәһәрдә туып үскән малай, ничек сез авылга күченеп кайттыгыз? Менә шуның тарихы турында да сөйләсәң, үзең белән дә безне якыннанрак таныштырсаң иде. Йөр. Без шәһәрдән күчтек менә мин 5-нче класста укыганда. Чөнки нигә күчкәнбез? Монда авылда һәрвакыт саф һава, теге һәрвакыт тыныч, беркемдә машиналар күп түгел, кешеләр дә аз. Барысы шундый әкрен генә, саф кына яшәргә генә урында. Монда торабызга инде 12 ел китте. Шәһәр якын булгач, шәһәргә эшләп йөрим. Менә синең белән аралашу дәверендә телефоннан әйме, без нәрсәне аңладык? Син бик каты занятой кеше, сингел эштә, син телефонда утырырга вакытың юк, җавап бирергә вакытың юк. Әйтәле, син кайда эшлисең? Мин институт механизациясында учебный мастер булып эшлим. Шул учебный мастер бөтен булган кафедраның аппаратларын, лабораторный стендларның, компьютерларның бөтен булган байлыкларын карый. Хәзерге вакытта безнең институтта ремонт башланды. Капитальный ремонт дип әйтергә була инде ул. Һәм бөтен булган байлыкларны саклап калырга кирәк. Бу атна ахырына без бөтен кафедрабызны икенче зданиягә күчерергә тиешбез. Менә сиңа бит әле Айнур тагын бер тапкыр исбатлап, искәртеп әйтәсем килә. Сиңа 21 яшь, ничек сиңа шуның кадәр зур эшне ышанып тапшырдылар? Ансы научный руководитель аша булды. Научный руководитель белән теге яшь кадрлар җитми аларга. Шуңа күрә миннән сорашты, Айнур, менә шундый предложение бар. Теге бакалавриатны бетергәч, дипломны саклагач, эшкә керәсең килмиме? Мин теге барыбер уйлаган идем, дипломны саклап бетерермен. Һәм барыбер магистратурада берәр нинди эш табырга кирәк. Монда шундый предложение булды.
бер урында укырга һәм бер урында эшләргә. Шундый, әйе. Син бит әле Айнур анда гына эшләп калмыйсың, башка кызыксынуларың, эшләрең дә бар, аларын да әйтсәң иде. Анысы да бар, әйе. Язгылыклар вакытында, шашы вакытында, урган җыю вакытында без институттан чыгабыз, утырабыз студентлар белән тракторларга, комбайннарга, шашы комплексларына һәм апрельдән башлап октябрьгә хәтле кырда яшибез. Менә Айнурның медаленә дә, юк, нәрсә ятала? Медальме? Значогына да игътибар итәсе килә, тракторист, машинист дип язылган анда. Анысы булай гына матурлыгы өчен. Белсеннәр. Син бик үзенчәлекле кеше булып чыктың. Әле эшлисең дә эшлисең, ә менә ял итә беләсеңме син һәм ничек ял итәсең? Беләм инде. Теге эштән арып талып кайтып, теге хәлләр калмады уже. Мобары бер җаным әрни. Мин бит шул моңлы кеше булып үстем. Шул гармоным бар, гармонны алам, моңлы җырлар сузып, җырлап, шулай ял итәм. Авыр көннәрдән соң. Син музыкаль мәктәптә укыдыңмы, Айнур? Юк, үзем. Инде 5нче ел үзем самоучка мин. Әтиең бәлки уйный беләдер, юкмы? Юк, минем бабай өйрәнгән иде. Теге, мин аны күреп калмадым. Чөнки ул кан белән күчкәндер, белмим, ничек аны әйтергә. Кан белән күчкәндер ул. Анысын да һөнәр буенча әйтергә дә була. Теге, алар да бабайларым, әбиләрем барысы колхозда эшләгәннәр, авыл хуҗалыгында бер бабай колхоз председателе булды. Шунысы да берсе кан белән күчкән, җирдән күчкән. Җан татмаса кан тарта дип әйтәләр бит әле. Менә бу Айнур турында инде. Айнур, әйтәле менә, киләчәккә планнарың синең нинди? Син авыл белән бәйләргә телисеңме аны? Әйе, авыл белән һәм авыл хуҗалыгы белән. Бәлки мин бит авыл хуҗалыгы университеты студенты. Һәм шул һөнәрдә яшь кешеләр бигәс. Алар авылда бит яшь кешеләр кирәк иң башта. Авылны күтәрер өчен, эшләр булсын өчен. Теге хәзерге вакытта басының картлар гына эшли авылда. Шуңа күрә теге бабайлар, әбиләр калды гына шунда. Шуңа күрә бу һөнәрне бик мөһим дип сайладым. Бик кирәкле әйбер, кешеләрне ашатыр өчен. Теге экономика күтәрергә. В общем, бөтен республикага байлык. Безнең институтта шунда әйтем бар. Аграрныйда укыдың, республикага килештең дигән. Айнур, синең кебек уйлаучы яшьләр, студентлар, группадашлар тагын бармы? Менә авыл хуҗалыгындалар дәвам итәргә телиләрме эшләрен? Бар студентларны шулай әйтә алмыйм. Алар теге һәрберләр теге Төрлечә инде. Төрлечә, әйе. Кемдер шәһәрдә кала, кемдер үз авылында эшләр дәвам итәргә тели, кемдер икенче регионнан киләләр. Менә бездә студентлар күп, әле чит илләрдән килгән дә бар. Менә минең группадан бер малай Сенегалдан бар, Африкадан. Шундан да килеп укыйлар безгә. Ул гомумән башка регионның авыл хуҗалыгын өйрәнә дигән сүз, әйеме? Кызлар, бу шәп егет, белештем, йөрәге буш, шуңа күрә кулдан ычкындырмагыз. Без хәзер Шуран, икенче төрле Шуранка авылында, анда менә шушындый иске ширкәү бар. Аның тарихы бик кызыклы. 18нче гасыр башында агач ширкәү урынына Кудрявцев исемле помещик барокко стилендә таш ширкәү төзи. Ул 20нче гасыр башында эшләүдән туктый һәм аны колхоз карамагына тапшыралар. Менә хәзер ул шушындый ташландык хәлдә һәм ниндидер үзенең серлелеге белән үзенә җәлеп итә. Әйдәгез без дә эшен бергәләп карыйк әле. Шундый матур күренеш ачыла монда. Карагыз әле. Һәм шушы помещикның улы монда бик зур койдырылган колокол алып кайта. Ул хәзер монда күренми инде, белмим, сакланганмыдыр ул. Монда инде агач ширкәү.
Бу урын туристик урын буларак кына кызыксындырмый икән. Кайбер кешеләр менә без әле күрәбез, монда гыйбадәт кылырга да киләләр икән. Иконалар һәм шәмнәр тора. Сезнең матур фотоларыгыз өчен яңа бер урын таптык. Ул шушы Шуран авылында, Ширкәүдән ерак түгел, Тимер баскыч. Үзеңне Титаник киносы героинясы иттереп хис ит. Джек, кайда син? Без хәзер баскычның иң югары ноктасында. Һәм монда искиткеч манзара. Матурлыктан һәм бийеклектән баш әйләнә. Әзрәк куркыта. Чиста авыл мәктәбе вайбы монда. Карагыз ничек матур. Алма агачлар, алмалар, күзге чәчәкләр, миләш һәм күзге кояшлы матур көн. Без Улы Кабан авылы мәктәбенә килдек, чөнки героинябыз Алсу монда укытучы булып эшли. Алсу, үзең белән таныштырсаң иде. Минем исемем Алсу, балалар инде мине Алсу Хәмитовна дип эндәшәләр. Мин чит телләр, төгәлрәк әйткәндә инглиз теле укытучысы булып эшлим. Лаеш районының Улы Кабан гомуми уртак белем мәктәбендә. Алсу, ничә ел инде син гомумән укытасың һәм син бит әле английский укытучысы гына түгел, инглиз теле укытучысы гына, син әле испан телендә укытасың, әйме? Дөрес, испан телендә. Мин инде 10 ел укытучы булып эшлим. Беренче елны мин Түбән Камада, үземнең туган шәһәремдә эшләдем. Биредә инде 9 ел укытам. Менә Түбән Кама бик ерак бит инде ул, әйме, Лаешка. Ничек аннан күчеп кайтырга булдыгыз Лаешка? Кеше Кабан авылына мин әнием белән, апамның гаиләсе белән бергәләшеп күчтек. Әйе, өй салып, бергәләшеп дусларча яшибез. Зур шәһәрдән кичкенә авылга, кичкенә дә түгел инде ул, әйме, Кеше Кабан авылда яшәүләре ничек, аерма бармы? Шәһәрне сагынмыйсыңмы? Казан шәһәреннән бик үк ерак түгел бит, 15 минуттан машинага утырып барып җитәргә була. Шуңа күрә шәһәрне сагынганда син Казанга йөрисең, Казанга йөрим. Бик ошый миңа монда яшәргә, табигать та матур, саф һава. Иң мөһиме кирәкле кибетләр дә, бөтен нәрсә дә якында гына. Шуңа күрә бик ошый. Аннан соң 9 елда күзәткәнче Улы Кабанда, Кече Кабанда бик зурайды. Күп кенә гаиләләр Казаннан да, бүтән шәһәрләрдән дә өйләр салып күчәләр, һәм яңа урамнарда барлыкка килде. Менә мәктәптә ничә бала укый? 500-дән артык. О, бик зур бит инде бу, әйме. Өлгерәсеңме? Мәктәптән соң синең вакытың каламы ял итәргә, или гомумән синең буш вакытың юкмы? Дөресен генә әйткәндә, буш вакыт юк. Көнне-төнне эшлим дип әйтсәң була. Дәресләр дә бик күп. Шуңа күрә мәктәптә дә үзеңне күрсәтергә була. Бу минем классым. Мин шулай ук укытудан тыш 6-нчы классның сыйныф җитәкчесе булам. Минем классым. Алсу, менә әйтәле, хәзер бит инде чит телләр бик кирәк. Сәяхәт итү өчен дә, укырга керү өчен дә мотивация артымы балаларда чит телне өйрәнүгә карата? Балалар төрлечә, төрле мөнәсәбәт белән карыйлар чит телләргә. Күбесенә ошый. Кайбер балалар имтиханнарга да әзерләнәләр. ЕГЭлар да бирәләр. Югары курсларына керәләрме? Әйе, керәләр. Казанга да керүчеләр бар, КФУга, КИУ һәм Нижний Новгородка да кергән бар. Менә Алсу, укытучы буларак синең ниндидер менә бу җылылык уятамы күңелеңдә? Синең фәнеңне сайлап, укучының инглиз телен укуын дәвам итү. Әлбәттә.
Менің күшім, берілген күшім бушқа булмаганы күрсәтә. Мен үзем дә мәктәптә эшләп киткән кеше буларак, укытучы һөнәренең нинди авыр һөнәр икәнен беләм. Синең менә 10 ел эчендә мәктәптән китү теләге булмадымы? Бер тапкыр булды. Мен китеп тә карадым. Отельдә менеджер по продажам булып эшләп карадым. Бер айдан соң миңа андагы эшләүчеләр син балалар турында сөйләгәндә синең күзләрең яна дип әйттеләр. Шунда ук мин Иреп төштем. төштем дә кире кайттым. Миңа шул энергиялары актив булып, менә шундый Ошый инде. Ниндидер энергия аласың аннардан. Алсу сиңа киләчәктә дә бу эшеңнән бары тик яхшы энергия гына алып эшләвеңне телибез. Мәктәп мондый яшь, белемле, актив укытучыларны югалтмасын иде. Сиңа уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Олы Кабан авылына һәм Лаешның матур урыннарына сәяхәтебез шуның белән тәмам. Әгәр дә сезгә тапшыру ошаган булса, лайк куегыз, безгә язылыгыз һәм таң кайсы җирләрдә безне көтәсез, шуны комментарийларга языгыз. Сезнең белән Айгөл Тимер иде. Мин авылда калам проекты. Сау булыгыз.